Qozon Sili. Әдәби тапшыруларыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы һәм галим Гали Рәхимнең Төлке дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Аны Татарстанның халык артисты Тәлгат Хаматшин укый. Зур гына урыс авылының кар басып бетергән иләрендә һәммәсендә дә утлар сүнеп беткән булса да, авылның очындырак бер өйнең тәрәзәсендә ут яктысы ялтырый иде. Бу өй гади мужик иләреннән бер өй булып, içində әллә ни булмаенча, бары стел янында сүнеп, суынып беткән самавыр тирәсендә 4 аучы гына утыра иде. Ишек кергәч тә өй алдында стена буена берничә мылтык сөялеп куелган. Кайсы берсе исә игътибарсыз идәнгә ташланган иде. Мылтыклар белән бергә идәндә буш ау капчыклары, киез итекләр, патрон ташлар, чаңгылар, тагын әллә нинди вак-төяк нәрсәләр буталып ятып, аучыларның бик арып кайтканнарын белдереп торалар иде. Аларның бөтен көнгә табышлары 2 зур, бер кичерәк куян да шул өй алдында кадакка эленеп куелганнар иде. Өйдә 4 аучыдан башка бер кеше юк. Алар үзләре өчен махсус җылытылган ак өйдә 4 генә утыралар иде. Чәй күптән эчелеп туелган, чәйләр түгелеп, валчыклар чәчелеп беткән, стел өстендә чынаяклар, стаканнар, йомырка кабыклары, сыр калдыклары, икмәк күмәч сыныклары бергә катышып таралып яталар иде. Стел тирәсендә утырган кешеләрнең бары берсе башына кәләпүш кигән булса да, алар 4-се дә татарлар булып, елдагы гадәтләренчә Белеш урыс авылына куян атарга килгәннәр иде. Араларында иң карт булган аучы күрше татар авылының мужикларыннан Хисмәт абзый иде. Иптәшләре аңар шулай Хисмәт абзый дип эндәшсәләр дә, кыяфәтенә караганда аңар Хисмәт бабай диярлек иде. Аның ничә яшьтә икәнлеген һичбер кеше ачык белмәгәнлеге шикелле, ул үзе дә рәтләп белми. Сораган кешегә «Картайдым инде кем, картайдым. 60-ка басып бара торганмындыр инде», дип кенә җавап бирә иде. Ул үзе картайдым дисә дә, аның күңеле әле һәммә яшьләрнекенә караганда да яшьрәк иде. Аучылыкны ул яшь вакыттагы шикелле үк сөя һәм бөтен җаны белән сөя иде. Аның шикелле армый-талмый, иренми торган аучы тирә-якта табылмас. Үзенең авылынданың исеме Куянчы Хисмәт иде. Хисмәт абзый ятим карт иде. Аның буш өендә үзеннән башка һичбер кеше юк. Авылда әллә нинди ерак, чыбык очы гына кардәшләре булса да, Хисмәт абзый алар белән катнашмый иде. Ул булай да авыл кешеләре белән катнашырга яратмый иде. Авылдашлары да аңар әллә ничек кырынрак карыйлар иде. Ул аркасына мылтык асып, авыр-авыр гына атлап, авыл буенча барганда, кайсы бер авылдашлары аңар «Нихәл, Хисмәт агай, куянга киттеңме?» дип эндәшеп китсәләр дә, күп кеше аны күрмәгән төсле игътибарсыз узып китәләр иде. Хисмәт абзый авылның ярлы мужикларыннан саналып, аның йорт җире бер вакытта да бөтен булмаенча һәр вакыт тарау була иде. Аның күңелсез тормышында бары бер генә юанычы булып, ул да аучылык иде. Гадәттә һәр вакытта күңелсез, тонык кыяфәттә йөргән Хисмәт агай ау вакытында бөтенләй үзгәрә. Әллә ничек кисәк яшәрә, шат күңелләнә иде. Аның кайгылы йөзенә карап, авылдашлары аны гомерендә бик күпне күргән, башыннан бик күп бәхетсезлекләр үткәргән кеше дип исәпләп, колактан колакка гына аның хакында һич асылы төбе булмаган әкиятләр сөйләсәләр дә, шәһәрдән килгән яшь аучылар аны бик шат күңелле, яшь йөрәкле карт дип беләләр иде вә шуның өчен аны һичбер вакыт үзләренең компанияләреннән калдырмыйлар иде. Чөнки Хисмәт абзый булмаса, ауның хозуры булмый, бер чите китек була иде.
Бу аучылар компаниясына килүе Хисмәт абзый өчен чын бер бәйрәм булып, ул аны айлар буенча көтеп ала торган иде. Бүген Хисмәт абзый да башкалар шикелле үк арып кайтканга почмакка тезләнеп бераз бөкрәйбрәк утыра иде. Өстендә һәр вакыттагыча кайышланып беткән камзул, башында аннан да артыграк кайышланып ипи рәвешенә кергән кәләпүш, авызында гомерлек дусты, үзе күк карт ва иске трубка иде. Хисмәт абзый бу трубкасына әллә нинди бер якынлык хис итә. Аның турысында сөйләгәндә дә самаурым дип кенә сөйли иде. Аның гомер буе кояш ашаганга каралып бронза төсле булган йөзе эреле-ваклы җыерчыклар белән капланган. Бөтен йөзен түгәрәкләп әйләндереп алган акка якын чал сакалы алга таба азрак күпереп чыгып, аннан соң ияк астына таба бөтерелеп труба төсле булып тора иде. Арганлыгы ва йокысы килгәнлеге йөзеннән ва төссез сыргылт күзләреннән апачык беленеп торса да, ул утырган урыныннан кузгалмый, үзенең трубкасын суыргалавында дәвам итә иде. Шәһәрдән килгән 3 аучының араларында олырагы Зариф озын буйлы, чандыр, карага якын коңгырт сакалын кичкенә генә калдырып кырыккан, күп сөйләшергә яратмаучан бер кеше иде. Шәһәрдә аның кәсебе комиссиягә алып, кичерәк кенә тире партияләре сату. Шулай ук тирешләр арасында кайвакыт маклерлык кылудан гыйбарәт иде. Зариф ауны Хисмәт абзыйдан артык булмаса, бер дә кимсими. Ләкин бердән шәһәрдә торуы, икенчедән алыш-биреш эшләре аңар ауга еш йөрергә ирек бирмиләр иде. Калган икәүче яшьрәкләр булып, берсе шәһәрнең байларыннан берсенең углы Әхмәт Закир, икенчесе гимназист Сөләйман иде. Әхмәт Закир 21-22 яшьләрендә кичерәк кенә кара мыеклы, кияз бер егет булып, Сөләйманның исә ирене өстендә әле яңа гына мыегызы беленеп килә иде. Бер-берсенә бөтенләй башка булган бу 3 кешене берләштереп, бер мәҗлескә җыючы бары аучылык кына булса да, алар арасында күптәннән белешлек бар иде. Чөнки гимназисның Зарифка апасы ягыннан кардәшлеге булып, Әхмәт Закир исә аңар сәүдә җәһәтеннән яхшы белешлеге булган бер байның углы иде. Алар күп вакыт ауга барганда өчесе бергә баралар. Айрым йөргән вакытлары бик сирәк була иде. Алар һәр елны 2 тапкыр. Берсе кыш башында, яңа кар төшкәчтә, икенчесе Рождество вакытында шушы урыс авылына куянга киләләр. Килгән сайын белеш кеше дип һаман шушы бер генә кешегә төшәләр. Бу өйнең хуҗалары да инде аларның үзләрен дә, гадәтләрен дә күптән белеп бетергәннәр. Алар килүгә гадәттә салкын булып тора торган ак өйне ягып җылыталар. Аучылар да шунда 3-4 көн торып китәләр иде. Алар әле кичләтеп кенә килеп кунганнар. Бүген бүтән көнне ауда йөреп үткәреп, караңгылык төшкәч кенә кайтканнар иде. Бик озак иттереп, тәмләп чәй эчеп, зур җиз самавырның суы бетерелгән, бу көнге ау турысында һәрберсе үзенең тәэсиратын сөйләп бетереп, сөйләргә сүз калмаган булса да, авызларының еш-еш ачылуына карамыйча, талган ва арган аякларын кузгатырга иренеп, һаман шул чәй янында утыралар иде. Сөләйман 2 терсәге белән стәл өстенә таянып, балаларча бер шатлык белән башкаларга карады да, ярады бу, беренче көнгә өчәү. Иртәгә яктыргач та тагын китәрбез. Шулай бит, Зариф абзый. Менә валлаһи унлап куян куркытып качырганмындыр бүген, диде. Сөләйман инде бу сүзне 10нчы кабат әйтә иде. Ул бүген бер нәрсә дә аталмаган булса да, иптәшләренә эләккән бәхет тә аның аучылык хисен кытыкландырырга җитә иде. Зариф аңар иренеп кенә күзен күтәреп карады да, бер җавап та бирмәде. Почмакта утырган Хисмәт абзый 1-2 тапкыр йөткереп, «Йөрибез инде шунда, Ходай каршында языклы булып, юкка җан кыеп», диде.
Сөләйман аңар каршы көлемсерәп: "Куян ату ни гынах булсын, Хисмәт абзый, һәркем ата бит аны", дип сөаль бирде. "Кайчан гынах булмасын инде кем? Кирәкмәгәнгә җан кыю. Ярый инде шунда, үзебезгә куянның каргышы төшмәсә." Куянның каргышы кешегә төшә микән ни шулай? Әхмәт Закир Хисмәт абзыйның бу сөальгә җавап биргәнне көтмәде, аннан: "Соң алай булгач, Хисмәт абзый, ник үзең атасың?" дип сорады. Бәндәчелек шул инде кем, Әхмәт Закир, чыдап булмый, кул кычыта бит. Сүз тагын тукталды. Кинәт Әхмәт Закир бер югалган әйберне тапкан төс итеп: "Беләсезме, егетләр, сезгә әйтергә омтылган икән бит. Урман авызында бит мин төлкезе күрдем", диде. Һәммә кеше аңар таба карадылар. Зариф елмайды да, борыны аркылы, тыңкышлык тавыш белән: "Кеше күргәнсеңдер әле шунда", диде. Бу сүз Әхмәт Закирның нәфсенә тиде. Ул тавышын күтәребрәк: "Соң инде мин, Зариф абзый, этезен төлкезеннән айырмаска элекке күрүем түгел бит. Кичә безне китергән ямщик та авыл кешеләре утынга барганда төлке күргәннәр дип сөйләп торган иде", диде. Иптәшләре аның сүзе белән канәгатьләнделәр. Сөләйман кисәк күтәрелеп китеп: "Иртәгә валлаһи эзлибез аны, ярыймы, Зариф абзый? Син үзенең кайда икәнне табарсың бит, Закир", диде. "Ник тапмаска? Бик билгеле төштә бит ул." "Зариф абзый, иртәгә эзлик, ярыймы?" Зариф уку арасыннан гына: "Карарбыз әле. Бик еракка китмәгән булса, эзләштереп карарга ярый инде", диде. Сөләйман белән Әхмәт Закир шул турыда кызу бәхәс итәргә керештеләр. Моңарчаларның сүзләрен илтифатсыз гына тыңлап торган Хисмәт абзый кисәк: "Сез теләсә нишләгез, егетләр. Төлкегә барсагыз, мин бармыйм", диде. Сөләйман белән Әхмәт Закир гаҗәпләнеп аңар күзләрен текәделәр. Бу сүз бик җитди рәвештә әйтелгәнгә, Зариф та аңар күзен күтәреп карады. Сөләйман белән Әхмәт Закир икесе бер юлы: "Ник алай, Хисмәт абзый?" дип кычкырдылар. "Шулай инде. Тәүбә иткәнем бар." "Тәүбә иткәнең бар? Ничек алай?" Яшь чагындык булган эш инде ул. Менә минем ялгыз гомер итүемдә, бер колагымның ишетмәс булуы да шул мәлгун төлке аркасында гына булды. Хисмәт абзый шулай дигәч, бераз тукталып торды да кулын селкеп: "Узган эш инде ул", дип куйды. Хисмәт абзыйның бу турда сөйләшәсе килмәгәне бөтен кыяфәтеннән беленеп тора иде. Ләкин аның бу сүзләре бары аучыларның беләсе килүләрен генә арттырды. Сөләйман белән Әхмәт Закир Хисмәт абзыйны сөйлә инде дип идәтә башладылар. Ул иренеп кенә үзенең бөрешеп утырган почмагыннан күтәрелде дә: "Омтылып беткән эшне нәрсәгә яңадан искә төшерергә инде? Сөйләвен сөйләр идем дә. Төнлә әллә ничек бит, шикләнгечрәк шул", диде. Бу сүз тыңлаучыларны тагын да кыздыра төште. Сөләйман Хисмәт абзыйга ялынып: "Ни булган? Сөйлә инде, Хисмәт абзый. Без балалар түгел шул кадәр куркырга", диде. Мәсьәлә Зарифны да кызыктырган булырга кирәк. Киреләнмә инде, Хисмәт абзый. Нәрсәгә сатулашып торырга? Әйдә, сөйлә, ишетик", диде. Әмрәнә әйтелгән бу сүзгә Хисмәт абзый каршы тора алмады. Инде алайса, сөйләсәм, сөйлим инде, тыңлагыз", диде. Аучылар тыңларга хәзерләнеп, куллары белән стәлгә таянып утырдылар.
Хисмәт абзый бер нәрсәне исенә төшергән шикелле, әллә нинди үрнәкләр, яфраклар төсле булып бозланып каткан тәрәзәгә бераз вакыт карап торды да сөйли башлады. Минем менә Әхмәт Закир, синең кебек алма күк егет вакытым иде. Бөтен авылыбызда миңа сокланмаган бер кыз да юк иде. Мин үземне югарырак тотып, аларга әйләнеп тә карыйсым килмидер иде. Аның өчен авылыбызның менә дигән бае миңа үзенең кызын бирергә тора. Озакламыйча туебыз да буласы иде. Безнең үзебезнең дә ул чакта байлык ярыйсы. Әти-әни исән, бер җиребез дә кешедән ким түгел иде. Мин яшьтән үк бик оста мылтыкчы идем. Каладан килгән урыслар да, якындагы урыс алпавытлары да куян куарга фәләнгә барганда мине үзләре белән бергә алгалыйлар иде. Күбесенчә мин ялгызым гына йөрергә яратадыр идем. Кышым булса куянга, төлкегә, җәен, кош-кортка йөри торган идем. Ул чакларда җәнлек хәзерге кебек сирәк түгел иде. Бу заманда һәммә җәнлекне кырып бетерделәр инде. Менә шулай бер вакытны яңа кар төшкән чаклар иде. Якында гына төлке эзе күреп кайтып әйттеләр. Мин инде түзәмме соң? Мылтыкны күтәр дә чап тизрәк. Теге кешеләр күрсәткән җирдә мин төлкенең эзен бик тиз эзләп таптым. Яңа яуган кар өстендә эзләр ярылып яталар иде. Төлке кыр буйлатып килеп, юлны аркылы кисеп чыгып, тагы шулай кыр буйлатып урманга таба киткән иде. Мин эз буенча киттем. Эз дуга шикелле борылып, урманга барып кергән иде. Мин эз буйлап урман эченнән киттем. Төлке йөргәндә туры гына йөрми, менә булай дугайлап йөри. Шулай борыла йөри торгач, байтак вакыт үтеп киткән. Мин соңрак кына чыккан идем, кичкә калмагайым дип курка да башладым. Алайда барудан туктамадым. Һаман эз буенча киттем. Урманның мин барган төше әле минем белгән җирләр иде. Менә мин кинәт төлкенең өстен үк килеп чыктым. Ул бер алан сыман җирдә куак астында ята икән. Кинәт кенә яткан урыннан сикереп чыкты да алан уртасына миңа каршы килеп утырды. Менә нәкъ көчек төсле утыра иде. Күзләрен миңа текәгән, авызын ачкан, елмая. Кешекләрнең елмайганын күргәнегез бардыр бит. Менә нәкъ тә көчек инде. Мин мылтыгымны алып төзәргә өлгерә алмадым. Төлкем бер генә сикерде дә урман арасына кирип юк булды. Мин мылтыгымны кулыма тоткан килеш тагы эз буйлап киттем. Күп тә китмәгәнмендер. Карасам, төлке тагын каршымда утыра. Үзе утыра, үзе миңа карап елмая. Атым дип мылтыгымны гына күтәргән идем, төлке тагын юк. Киттем эз буйлап барам бит. Күрәм, төлкем каршымда күзен шиләйтеп утыра. Миңа караганда баягы төсле үк елмая. Моның бер дә, ике дә каршымда елмайган төсле утырып алдап йөрүенә минем ачуым килә башлады. Нәрсәсенә ул мине булай шаяртып иртә? Мин аны ничек итеп булса да атмый калмаска үземә сүз бирдем. Мылтыгымны төзәп инде атым гына дигән идем, төлке хәерсез тагы агач арасына кирип сызмасынмы? Киттем тагы артыннан. Уемда шул үземнең ничек итеп булса да кулга төшерергә биттегене. Кич якынлаша башлады. Төлке мине бер дә алдалый, ике дә алдалый, күрәм, һаман урман эченә таба алып китә. Мин аның һаман бер төсле миңа каршы утырып елмаюыннан бераз шикләнә дә башладым. Менә бу тагы миңа каршы утырып тора. Куаклар артыннан пысып кына килдем дә төзи башладым. Төлке һаман утыра. Аттым, бик яхшы төзәп аттым. Төтен таралгач, инде бу үлгәндер дип карасам, ни күзем белән күрим, төлке дә юк, ни дә юк, урынында җилләр исә.
Мин яхшы ук шүрли башладым. Әлеге ау дәрте шул. Миңа аны атмый кайтуы әллә ничек хурлык шикелле тоелды. Курка гына булса да, тагы тегенең изе буенча киттем. Үземнең йөрәгем дөп тибә. Әллә нәрсәсенә бер кыза, бер туңа башладым. Азрактан карасам, теге тагы утыра. Үзе утыра, үзе миңа карап, нәкъ кеше төсле елмая. Мылтыгымны күтәрә генә башлаган идем, төлкем нәкъ кеше төсле шаркылдап көләргә тотынды. Бу урынга җиткәч, Хисмәт абзый бераз туктап тыңлаучыларына карап торды. Сөләйман белән Әхмәт Закир бер-берсенә карап елмаештылар. Хисмәт абзый аларга илтифат итмәенчә сүзендә дәвам итте. Менә шуннан соң, егетләр, ни булганын үзем дә белмим. Үз алдына бер төрле күз алдым караңгыланып китте. Күземне ачсам, төлкем юк. Үзем аркам белән агачка сөялеп торам. Шул вакыт йөрәгемне шундый бер курку алды, берәүнең дә аның төсле курыкканы юктыр. Борылдым да чабарга тотындым. Үзем калтырым, үзем чабам. Уларда яхшы караңгылыкта төшә башлаган иде. Ничек итеп урманны чыкканымны, ничек өйгә кайтып кергәнемне үзем дә белмим. Шул кичтән урынга ятып, мин нәкъ 5 атна үз-үземне белешмей, ут күк янып саташып ятканмын. Акылыма килгәч, шулай дип сөйләделәр. Юкса үзем берни дә хәтерләмим. Шуннан соң мин терелсәм дә, әллә нишләп миңгерәүләнебрәк, сул колакка ишетмәс булып калдым. Теге авыл бае да миңа кызым бирүдән кайтты. Ни хәтле сорасам да бирмәделәр. Мин ул кызы бик яратадыр идем. Шуның өчен башка кызга өйләнмәдем. Аннан соң көзне мине солдатка алдылар. Менә шулай, егетләр. Хисмәт абзыйның калтырауыклы тавышы киселде. Бераз тик торганнан соң Зариф абзый мыек астыннан гына көлеп, «Җен булды микән соң ул төлке?» дип сорады. Сөләйман аңар җавап биргән төсле, «Саташып күзенә күренгәндер инде шунда», диде. Үзенең аркасында әллә нишләп тараканнар йөргән кебек була иде. Бүлмә тагын тынлыкка калды. Бары тик Хисмәт абзыйның мыш-мыш сулавы гына ишетелә иде. Сез язучы һәм галим Гали Рәхимнең Төлке дигән хикәясен тыңладыгыз. Аны Татарстанның халык артисты Тәлгат Хаматшин укыды. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Әлфия Гыйләҗи, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.